дуслар, эфирда мәктәп тапшыруы. Мин бүген сезне үзем укыган 4-нче санлы гимназия-интернат белән таныштырам. Дуслар, моңа кадәр мәктәп тапшырулар циклы сезне егетләр генә белем алучы уку йортлары белән таныштырганы бар иде. Бүген исә киресенчә сезне мәркәзебезнең үзенчәлекле бер мәктәп укучылары белән очрашу көтә. Казан шәһәренең Киров районында урнашкан 4-нче гимназия-интернатта бары тик кызлар гына укый. Гимназия-интернатым ул минем белем учагым. Гимназия-интернат ул минем киләчәгемә якты юл. Гимназия-интернатым минем икенче туган йортым. Бирегә укучыларны 7-нче сыйныфтан кабул итәләр. Катлаулы һәм бик күп сайлап алу турлары узганнан соң кызлар бер гаилә булып яши башлый. 8-нче сыйныфтан бөтен фәннәрне диярлек инглиз, төрек телләрендә үзләштерәләр. Шунысы игътибарга лаек. Бүген 4-нче гимназия-интернатта белем бирүче мөгаллимнәрнең күбесе үзләре дә шушы белем йортында укыган. Чит телдә белем бирүләренә карамастан, туган телләрен өйрәнү укучылар өчен дә, укытучылар өчен дә бик мөһим булып тора. Иң беренче чиратта безнең үзебезнең туган телебез. Каюм Насрыйда әйткән, чит телләрне өйрәнгәнче үзеңнең телеңне өйрәнү зарури дигән. Шуның өчен без класста да татарча сөйләшәбез. Гимназия-интернатта белем алучылар Казаннан гына түгел, Татарстанның бик күп районнарыннан, хәтта чит төбәкләрдән дә килеп укучылар бар. Билгеле, алар гимназияның махсус яшәү өчен булдырылган интернатында яшиләр. Башка мәктәпләрдән шул ягы белән аерыла да инде ул. Интернат безгә икенче өебез кебек. Тәрбиячеләребез безгә бик якын, алар безгә һәр даим ярдәм итеп торалар. Монда күңелсез түгел, монда дуслашып, гаилә булып яшибез. Дәресләрне дә җиңелрәк ясарга, телевизор карап дәрес ишәмисең, бергә утырып дәрес эшлибез, булышабыз аңламаганда. Кайбер фәннәрне чит телдә өйрәнү бәлки гадәти күренеш булып тоелса да, кызлар биредә хәтта информатиканы да инглиз телендә укый. Мөгаллимнәре Мәсгуд Али белән уртак телне тиз табалар үзләре. Сораулары туса, татарча да, русча да аңлашалар алар. Юкка түгел, укучылар бик күп район, шәһәр һәм республика бәйгеләрендә катнашып, һәр чак алдынгы урыннар яулыйлар. 7-нче классларда, 8-нче классларда авырак иде. Әмма ләкин инде без монда 4-нче ел укыйбыз һәм хәзер инде җиңелрәк авырлыклар туганда инде без укучылардан сорыйбыз, алар безгә ярдәм итәләр. Мәктәбебездә яңа спорт зал булганга бик шатбыз. Спортны яратабыз һәм аны белән шөгыльләнәбез. Без булдырабыз! 2 ел элек кызларның бәхетенә каршы 4-нче гимназия-интернатта яңа спорт зал төзелә. Дөресрәге моңа кадәр ул биредә бөтенләй булмый. Спортны кызлар бик ярата. Чаңгы, тимер аякта шуу дисезме, җиңел атлетика я булмаса туп сикертүне, буларның барысын да кызлар үз итә. Тик аларның тагын бер казанышлары бар. Ул да булса гимназияның үз волейбол һәм баскетбол кызлар командасы. Яңа җиһазландырылган спорт залда әле күптән түгел генә шөгыльләнә башлауларына да карамастан, кечкенә генә уңышлары да бар аларның. Шуларның берсе Киров районында уздырылган баскетбол ярышында кызлар арасында 3-нче урын яулыйлар алар. Кыз балаларның күңеле ничкәрәк була, алар белән сөйләшү тонуда ни дә барсы да үзенчәлекле. Һәм инде аннан тыш шулай ук аларның һәрберсенең әле бу үсмерлек чорлары да бар, алар барсы да һичшиксез үзенең йогынтысын күрсәтә. Һәм инде әлбәттә алар белән бу эштә безгә төрле алымнар кулланырга туры килә. Алар инде безнең шушы интернат системасы да булгач, монда яшәгәч, монда аларга әти дә булырга кирәк, әни дә булырга кирәк. Шулай ук bütün bu үзенчәлекләрне игътибар үзәгендә торырга кирәк. Кызларга әни дә, әти дә булырлык укытучылар бик күп биредә. Шулай булырга тиеш тә. Дус та, терәк тә, һәр чак ярдәм итүчеләр дә бит безнең мөгаллимнәр. Сезне исә бүген якыннанрак 4-нче гимназиянатның татар теле һәм әдәбияты укытучысы Рәмзия Садыкова белән таныштырабыз. Дус кызларым белән укытучы итеп уйнаулар. Әле дә хәтеремдә. Балаларны яраткан кеше, гомумән кешеләр белән эшли торган кеше генә укытучы булалар. Менә мин күңелемә балаларны якын иттем, шуңа күрә укытучы буласым килде. Хәзерге заман укытучысы заман белән бергә атларга тиеш. Әлбәттә, ул балаларның да күңелен яхшы аңлый белергә тиеш. Гаилә белән дә тыгыз элемтәдә булып,
аларның фикерләрен белән килешеп, уртага салып фикерне, балаларны бергә тәрбияләргә тиеш. Гомумән, укытучы кеше күңеленә ачкыч таба белергә тиеш. Шундый кеше генә укытучы була ала дип уйлыйм. Рәмзия Садыкова балаларны бик ярата. Хәер, укучылары да мөгаллимнәренең һәр сүзен тыңлый, аның белән киңәшләшә. Һәм бары уңай фикердә генә. Ә менә укытучы үз-үзенә нинди бәяләмә бирә? Үзеңә бәяләмә бирү бик кыен инде, ул мактасаң үзеңне мактау килешми. Ничек дип әйтәм мин бу сорауга җавап? Кирәк вакытта усал буласызмы сез? Илгә һәр вакыт ягымлыгына бишләр генә куя торган укытучымы сез? Кырыста буласызмы кай вакытта? Төрле яклап якын килергә тырышам балаларга. Усалда буласы килә, әмма усал булып бетеп булмый. Кырыста булырга мөмкин, әмма мин үземне кырыс укытучы дип әйтмәс идем. Икелеләр куярга да бик яратмыйм. Шулай шул. Укучылар юкка гына хөрмәт итми инде укытучыларын. Кызлар үзләре дә нәкъ мөгаллимнәре кебек һәр чак алга омтыла, бик күп олимпиада бәйгеләрдә катнаша. Мәсәлән, шундыйларның берсе Татар кызы 2010 бәйгесе җиңүчесе Гөлназ Исмәгыйлова. Hatırlarmısın? Koşardık öğretmenim, hayaller kurardık, dalardık ufuklara, derdime dert verir. Ağlardın öğretmenim, veda dişlerin, aklımda dön gibi hala, hakkını helal et. Helal et öğretmenim, paralarken yüzünde gözlerinin neşesi. Min җырларга яратам. Татар кызы бәйгесендә биергә дә өйрәндем. Һәр кеше дә үз сәләтен белеп бетермидер инде ул. Һәм гел камилләшергә кирәк. Үзеңдә яңа сыйфатлар ачарга кирәк. Гомумән, бәйге җиңел булмый инде ул. Бик тырышырга туры килде. Һәм гимназияда миңа бик булышты. Чөнки безнең 4 тел белүебез бик ярдәм итте миңа әлеге бәйгедә. Минемчә, татар кызы ул заманча булырга тиеш, үз телендә камил сөйләшергә тиеш. Һәм бар кызлар да шул сыйфатларга ия булды. Тик менә Ходай шулай язгач, мин җиңү яуладым. Мәркәзебез Казанның 7 районыннан катнашкан 7 сылу арасыннан Гөлназны сайлаганнар икән, димәк ул моңа лаек. Ул 11нче сыйныфны тәмамлый, киләчәккә планнар кора, алда аны югары уку йорты көтә. Гөлназ Исмәгыйлова актив, бик тырыш кыз, шуңа җиңүләре дә күп аның. Бүген шуларның иң мәртәбәлесе 2009 елда Халыкара төрек олимпиадасында катнашуы. Аннан ул алтын медаль алып кайта. Минем яшьтәшләремә теләкләрем дә бар. Иң мөһиме үзең булып кал һәм тарихыңны өйрән. Тарихын белмәгән кешенең киләчәге юк диләр. Һәм мин моның белән килешәм. Ничә еллар эзлим аны, табарсың ди йөрәгем. Бабалардан калган мирас, белдем мәңге кирәген. Моңга калган хәрабәләр, шешелгән гәрәбәләр. Эзлеп калган мөнәҗәтләр, якут таш, зибәрҗәтләр. Кая киткән, кемнәр алган, берсе җуелганмы? Әллә кул җитмәс җилләргә яшереп куелганмы? Тарих тамырларын барлый үткәннәргә, шанлы-данлы, бөек Болгарыма кайтам. Шешелгән гәрәбәләрне бер җепкә тезә, мөнәҗәтләр әйтәм, халык җырларын өйрәнәм. Үзенә бер көй чыгарып чыңлаган борынгы тәңкә алкаларны табып, әби бабам төсе, аларның аманаты дип тагам, рухларына атап дуга кылам. Җанымда йөргән талир тәңкә шыңа, мине татар кызын, инглиз, төрек телләрендә камил белгән замана баласын һаман үз шыңы белән әсир итә.
4-нче гимназия-интернат менә шулай гөрләп яши. Бушка вакыт исраф итүче бер генә укучыда күрмәссез биредә. Һәркем төпле белем алу белән бер рәттән төрле һөнәрләрдә үзләштерергә тырыша. Кыскасы, мәш килеп яшиләр. Сөйләр сүзләр күп, әмма вакытыбыз чикле. Шуңа күрә бу урында белем йорты буйлап сәяхәтебезне туктатырга мәҗбүрбез. Дуслар, тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Менә шушында инде ул безнең гимназия-интернатыбыз. Без аның белән бик горурланабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.